Газиз тавышлар, Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Танылган шагыйрь Рәшит Гәрәй иҗатына багышланган тапшыру. Язучы Фәнзаман Баттал тарафыннан әзерләнгән һәм уланы үзе алып барган. Рәшит Гәрәйне кайбер каләмдәшләре һәм күп кенә укучылары авыл шагыйре дип йөртәләр. Бу хакта сүз алда да булыр әле. Хәзергә үздереп әйтәбез. Авыл шагыйре диючеләр ялгышмыйлар. Моңа кадәр чыккан 20ләп китабыннан темаларга нигезләнеп яңа китаплар төзергә туры килсә, аның кимендә унысы авыл турында булыр иде. Рәшит Гәрәйне үзләренең шагыйре дип санаучы шахтёрлар да ялгышмый. Чөнки шахтёрлар турында аның кадәр үк күп тә, чын мәгънәсендә аңлап та язган шагыйрьне татар әдәбияты белми хәзергә. Яшь егетләр һәм кызлар да Рәшит Гәрәйгә бәяне үзләренчә бирәләр. Саф мәхәббәт шагыйре ул диләр. Алар да ялгышмый. Мәхәббәт, бер-беренә тугрылык хакында аның кебек үк гади һәм нечкә итеп яза белүчеләр сирәктер. Укучылар арасында көтелмәгән һәм сәер тыелырдай фикер әйтүчеләр дә бар. Алары һәр кайсыбызны дөньяга бар иткән аналар. Рәшит Гәрәйне алар да безнең хакта язучы шагыйрь диләр. Елмаеп куясың, илләмәгәр аларның да хаклы булуына шикләнмисең. Дистәләрчә шигырьләр язган ул аналар турында. Һәм шунысы гаҗәп, алар бер-берсенә охшамаган. Һәр кайсы үзенчәлекле, һәр кайсы бөтенләе белән яңа әнкәй турында кебек. Оныттыгыз дип авылым, үпкәләмә син безгә. Елда бер кайтып киләбез, туып үскән нигезгә. Кайтып киләбез ашыгып, басарга сагыну хисен. Рәхәтләнеп бер иснәргә, бәпкә үләне исен. Сабый чагыбызда күя, кунак без азга гына. Яш ширәм йолкып бирәбез әнкәйнең казларына. Үзенең дә яныбыздан китәсе килми кереп, ишек алдындагы бауга кирләрен йөргәләп. Хылкы шылык, торыр димә эшеннән бераз тынып. Йон эрли башлый, кабасын балдырга алып чыгып. Уеп китәбез дә шунда аның ырчык моңына. Бер-беребезгә сыенып, утырабыз тын гына. Ишетәбез һаман бер үк сүзләрне кабатлавын. Тормышта балаларымның кайырма канатларын. Хәләл көчем кызганмадым. Алар тигез үссенгә. Шөкер, йөземә кызыллык китермәде берсе дә. Мең риза мин алардан, соң сулышкача риза. Бу изге сүзләрең өчен, эй, рәхмәт әнкәй сиңа. Оныттыгыз дип авылын, үпкәләмә син безгә. Кайтабыз әнкәй бәхиллек биреп киткән нигезгә. Сагышларың сары булуына күптән инанса да күңелем, бетмәс сагышың төсе итеп ап-ак кайыннарга сарылам мин бүген. Үсә алар әнкәм мәңгелеккә йокыга талган изге урында. Колагыма нидер пышылдыйлар, кушалардыр сабыр булырга. Эй кайыннар,
сабыр була күр дип, әйтүләре генә җиңелдер. Сагыш уты йотып яшәүләре бер кемгә дә җиңел түгелдер. Җирдә берни җуя алмас сагыш, барадыр ул гомер буена. Зиратына килсәм, әкрен генә әнкәм дәшә сыман тоела. Кайттыңмыни, улым? Бу юлы да кайткансыңдыр инде азга син. Бу тормышка гашыйк каеннарны йомшак кына итеп назла син. Исән чакта мин буйыккан кебек буйыкмасын алар барсы да. Нишләтим соң, әнкәй, каеннар да минем белән бергә көрсенә. Авыр уйларымны уртаклашып, тибрәләләр алар тын гына. Бер өлеше күчкән сагышымның, каеннарның кичке моңына. Каеннар сулышы булып искән җилләр, маңгаеннан үбә шикелле. Киптермәсме дип күз яшымны, туфрагыңа куям битемне. Иңемә өзелеп төшкән яфракларны сыйпасам да җаным җылына. Ак каеннар тәсбих әйтеп утыра, әнкәй, синең яхшылыгыңа. Рәшит Гәрәй белән безнең ара бик күп булса 10 минутлык юл. Үз ишек төбендә кабызган тәмәке кирәп беткәнче барып җитәрлек. Эчкерсез, кунакчыл бу затны көн сайын күрәсе килеп тора. Аның янына барып кайттыңмы, күңел сафлана. Әле бая гына күңелсез булып тоелган вакыйгалар яктыра. Ямсыз күренгән кешеләр дә матурайып китә. Хикмәт шунда, Рәшит дус ишләрнең, таныш белешләрнең без күреп бетермәгән матур якларын, сифатларын күрә белә. Ләкин еш очрашырга теләсәң дә, сирәк барырга туры килә аның янына. Кайчак өстеңә кигән бишмәтеңне кире саласың, иштән генә сукранасың. Тәки гомере буе малайлыктан чыкмады. Инде тагын туган авылы тарафына чыгып тайгандыр, Минзәлә юлындадыр дисең. Шундук күңелеңне барлап карыйсың. Баксаң, ачып килеп түгел, сокланып, матур бер көнчелек белән көнләшеп, яратып сукранасың икән. Атналар буе бер строфада шигырь язмый ул Казанда. Үзе дә яшермей. Әллә сәләт бетә инде малай, берәй-бер дә язып булмый башлады дип киенеп йөри. Ә мин ул зарланганда мыек астыннан җылмаеп утырам. Иштән генә нәтиҗә ясыйм. Әһә, тагын бер ике атнага югала икән бу, тагын бер кысак шигырь язып кайта икән. Белеп торам, Минзәлә кунакханәсендә торса, һәр таңда кояш белән бергә уяныр. Елга буена төшеп китәр, болыннар, кырлар буйлап тәпиләр, һәр чәчәкне сөеп үтәр, һәр кырмыска белән сөйләшер, яңа гына дөньяны күрә башлаган сабый шикелле, һәр бөҗәкне игътибар белән күзәтер. Җиргә никадәр генә гашыйк булмасын, күкнең дә хәлен белер. Ник дисәң, адәм баласы үзе яши торган мөхитнең һәр тарафы белән тоташкан. Шагыйрьнең уйлавынча, бу дөньяда һәр җан иясе тигез. Аларның язмышлары да бер-берсенә охшаш һәм уртак. Дөньяда яшисең икән, һәр адымда гыйбрәт ал. Һәр җан иясенең хәлен аңларга тырыш. Үзеңнеке белән чагыштыр. Кояш уйный көннәр буе, тын күлләрне иркәләп. Никтер быел кыр казлары китеп бара иртәрәк. Тып-тын һаваларны яра ямансу тавышлары. Кошларның да була икән моңнары, сагышлары. Сагыш дигән авыр хисләр миңа да бик танышлар. Чит җирләргә китеп кенә басылмый ул сагышлар. Үкенүләр дә файда итми. Яңгыратып һаваларны, яныңда дусларың булса, шул аның дәвалары. Кыр казлары китә. Ә мин уйлап йөрим шул хакта. Юк. Без илдән китмәс идек. Кыр казлары булсак та.
Әгәр хәленнән килсә, Рәшит Булынҗаны җәяүләп урар иде. Минзәлә якларына кайттымы, туган авылым Алтабарга да, башка авылларга да җәяүләп барачак ул. Аны очраткан атлылар атларын, руль артындагылар машина мотоциклларын туктата. Утырып җибәр янәсе, аякларыңа ял булыр. Юк, утырмый. Аның җанга газиз бу җирләрне җилдертеп кенә үтәсе килми. Bir кесәсеннән әледән-әле куен дәфтәрен, икенчесеннән каләм чыгарыр, 1-2 минут юл ситендә утырып язар да тагын кузгалыр. Бу инде Рәшит өчен юл гына түгел, шигырь яза торган бүлмәдә, хис һәм фикерләр агышы китергән дөньяның үзе дә. Бүген генә түгел, туган якның ашкындырып үзенә тартуы, һәр чак рәхәт шулай басу эшләп, ат юлыннан җәяү кайтуы. Хәрәкәттә бәрәкәт дисәң дә ярыйдыр. Бая әйткәнемчә, Рәшит Казанга бер дәфтәр шигырь белән кайта. Шау-шулы, тынчу башкалада укыдыңмы аларны, һавалар да сафланып киткәндәй була. Җитәм соң, җанга җылы өргән авыл язларына җитәм. Су читендә үскән тирәкләрне җилләр назлавына җитәм. Кар астыннан борын төртеп чыккан уҗымнарым күзне иркәли. Безнең белән бергә әйдә син дә яшәреп ал диләр микәнни. Кем теләмәс гомер кичерергә яшьлек белән мәңге дус булып. Юкка мени тагын җыр сузамын язгы ташуларга кушылып. Тургайларга ияреп күккә менәм, канатланып туймый күңелем. Тик шулай да, иген кырларыннан айрылыр кеше түгелмен. Башкалардан элек туям кебек, үзәннәрдән хушис бер күн. Ләйсән юып үткән үзәннәрдә гөлләр ача әнә кәргән. Кичке шәфәк сүнеп бетәр-бетмәс, таң сызла офык буйлата. Җирне ахры төнге йокысыннан сыерчыклар җыры уята. Нинди байлыкка да алыштырмам, алар сайрап торган иртәне. Җитәме соң, җанны ашкындырган авыл язларына җитәме? Гомер буе дисең, җир сукалыйм. Кырдан башка нәрсә күрелгән. Ничек булыр икән бу һөнәрне алыштырып куйсам бүгеннән? Тракторны кемдә йөртә аны? Йөртмәгәннәр укып өйрәнә. 100 ат көченә ия моторы бар, сабаны бар тагып сөйләргә. Миндә утыр, ипләп кенә кабыз. Bir карабал тирә ягыңа, киңәшләрен тыңла агрономның буразнаңны сызган чагында. Ә син менә айга очып кара шиксез галәмгә. Андый эшне бик үк тапшырмыйлар безнең ише гади адәмгә. Ул чаклысын өмет итмим дә мин, уйлыйм менә нәрсә турында. Biz эшләрдәй бер эш юк микән космонавтлар очкан урында. Тукта дустым, әйтер сүзләремә кабармасын бер үк ачуың. Космонавтлар очып үткән урын, син сөргән җир, синең басуың. Галәм киңлекләрен буйсындырган батырлар да күктән төшмиләр. Алар да бит җирдә син үстергән арышларның исен исниләр. Иген игүчеләр, батырлыкта үзегезне нигә чиклисез? Министр да, шагыйрь, космонавт да яши алмый җирдә иписез. Дөньядагы барлык җырларның да матурлыгы көче икмәктә. Кемдә булса үлмәс дан казанса, сез лайыклы аңа икләтә. Аңлыйм да мин сезне, ни әйтсәң дә, күңел инде һаман күңел ул.
Сабан түрәннәре тутыкмаса, айга ұшу бір ни түгел ул. Рәшит Гәрәйнең иҗатына гашык булу өчен күп кирәкми. Бер генә җөмләсен, бер генә строфасын авыз итеп карадыңмы, тәмле җимешкә тап булган нараси хәлендә каласың. Китабыннан аерыла алмыйсың. Ул сине сихерли, җырлап барган юллары белән фикерләр урманына алып кирип китә. Инде аннан чыкканда, ягъни китапның соңгы битен япканда, күңелеңнең, рухыңның сафлануын тоясың. Сагыш аралаш, елмаю аша шагыйрьгә рәхмәт әйтәсең. Күңелеңә ошаган шигырьне җырлыйсың, көйгә саласың килүе дә бик ихтимал. Әнә бит, Җәүдәт Фәйзи, Әнвәр Бакиров, Рөстәм Яхин, Хыснул Валиуллин, Фасил Әхмәтов, Әхмәт Хәйретдинов, Рәшит Кәлимуллин, Фәрит Хатипов, Илгиз Закиров, Иштираков кебек композиторларыбызны да җырлаткан аның шигырьләре. Дөресрәге, яңа көйләр язуга этәргән. Нәкъ шушы урында булай дисәм дә ялгышмамдыр. Рәшит Гәрәйнең һәр шигыре диярлек көй сорап тора, һәм әле күп композиторлар кат-кат игътибар итәр аның иҗатына. Tağlar bulsam, seni zifatlar bulsam. Ey minde tağlar bulsam, seni zifatlar bulsam. Tağlar tağını anlagan kök, sırrımını anlar bulsam. Tağlar tağını anlagan kök, sırrımını anlar bulsam. Sünmez sürülmez idim, yatqa seydirmez idim. Sünmez sürülmez idim, yatqa seydirmez idim. Birredəki hislərinə jillər didirməz idim. Birredəki hislərinə jillər didirməz idim. Hey! Рәшит Гәрәй кебек танылган, укучы мәхәббәтен яулаган шагыйрьләр турында язганда, кайбер тәнкыйть әһелләре һәм әдәбият белгечләре мондыйрак сүзләрне төзәләр. Осталыгын үстерү өстендә эшләделәр, шигырьне камилләштерүгә зур тырышлык куя диләр, әдәбият карифиларының традицияләрен дәвам иттерәләр. Миңа калса, Рәшит Гәрәйгә берсе дә туры килми мондый кыры бәяләрнең. Кишәнми һәм тырышмый да ул. Кемне дә булса дәвам да итми. Чөнки ул тумышы белән үк шагыйрь, тумышы белән үк җыр чыганагы. Ул һәр таңда үзе дә яңа шигырь булып уянадыр сыман. Табигать аңа меңнәрчә милләттәшләренең күңел кылын ышанып тапшырган, халык рухын тәрбияләү бурычын йөкләгән. Ул әнә шул миссияны 15-16 яшеннән бирле бернинди хыянәтсез үтәп килә. Аңа гүя һәр татарның күңел һәм хис дулкыннары агылып тора. Шуларның иң матурларын, җанга ятышларын гына сайлап, ясалмалыклардан хис тартып, халыкның үзенә яңадан кайтара. Һәр сүзе күптән көтелгән шифа шикелле йөрәгеңә үтеп керә. Гомер буе сине я иркәләп, я уйландырып яши. Рәшитнең моңсу шигырьләренә бик еш кына юмор да килеп ялгана. Һәм инде ул нәкъ менә шушы шагыйрьгә генә хас булган үзенчәлекле юмор булып керә әдәбият хазинәсенә. Картлар әйтүенә караганда, мин башкара торган һәр эштән я яхшылык эзли, я яманлык, ике иңдә ике фәрештән. Каләмнәрен имеш кулларыннан төшермәсләр, әй мин үлмичә. Уң ягыммы баса, сул ягыммы, изаланам шуны белмичә.
Гел яхшылык эшләп яшим кебек, хыянатны сөймим, ялганны, уң як иңемдәге фәрештәмсең, бүтүнесен язып барганмы? Яман якларымны яздырмауның bir табасы иде әмәлен, сул як иңемдәге фәрештәнең сындырасы иде каләмен. Юк, яңадан кайтып йөрмәм инде. Яшьлегеңә кайтсын дисәләр. Ярыйла бит, кабат картлыгыма борылмаска рөхсәт бирсәләр. Бирмәсләр шул. Җирдә әле кем дә 2 тапкыр гомер итмәгән. Тик 1 тапкыр килгән яшьлегеннән үз теләге белән китмәгән. Илдән, җирдән алган әҗәтләрем барбер сизелер, яшерме. Ялгышларым, гынахларым белән калыйм әле шушы яшемдә. Бу шагыйрьнең иҗатын белеп бетермәгән әдәбият сөючеләр арасында, хәтта язучыларның үзләре арасында да ялгыш фикер йөри. Имеш тә Рәшит Гәрәй сәясәткә әз генә дә кагылмый. Билгеле, тегеләр бетсен, булар яшәсен рухында гына карасаң, чыннан да Рәшитне сәяси шигырьләр язмый дип уйларга мөмкин. Әмма Рәшит Гәрәйнең сәясәте дә үзенчәлекле. Беренче карашка гап-гади лирика. Мәхәббәт шигыре укыгандай рәхәт укыйсың. Һәр сүзе күңелгә ятып тора. Үртәми дә, каныңны да кыздырмый. Бөек яки өндәмәле кәлимәләр дә күзгә бәрелми. Әмма, тагын бер мәртәбә кабатлап әйтәм, әмма чын мәгънәсендә сәяси, гражданлык рухы бөркеп торган шигырьләре дә күп шагыйрьнең. Хәер, нәрсә диләр әле? Диңгез суының ниндилеген белим дисәң, бер тамчысын кабып карарга кушалармы? Без дә шулай әйтәбез. Сәясәттән ерак торамы Рәшит Гәрәй, әллә юкмы? Радио тыңлаучыбыз үзе нәтиҗә ясар. Туган халкым, инде булай да бит, узган юлың авыр, бормалы. Ник соң һаман бәхәс куертабыз? Татармы без имеш, булгармы? Турысын әйтәм, андый бәхәсләргә катнашуның тапмыйм кирәген. Хакыйкатьне хаклап ул сорауга үзе җавап бирсен йөрәгем. Кайда гына булмыйм, Себердәме, Кавказ якларында дисеңме, һәр урында авыз тутырып әйтәм, үз милләтем йөрткән исемне. Ул исемне миңа ата-бабам изге мирас итеп калдырган. Күңел түремә ул бишектән үк җуелмаслык булып язылган. Тик җанымда борчу. Бүген шулай мөшкилмени безнең хәлебез. Үз исмебездән үзебез ваз кичәргә нинди гынах кылдык әле без? Биләмәләр, байлык мөлкәт даулап, ябырылдык мәллә илләргә. Яу чыктык без бары гомер иткән йортыбызга афат килгәндә. Яшын ташы булып атылдык без кылыч белән килгән душманга. Ышанычлы, тугры юлдаш булдык безне кардәш иткән дусларга. Хыянат итәргәме аналарның бишек җырына, күкрәк сөтенә? Мин татармын дигән Тукай телен онытып баруыбыз өстенә, исмебезне дә инде алыштырсак, үзебезне кем дип санарбыз? Башка кан кардәшләр күзенә соң нинди йөзебез белән карарбыз? Исем бит ул иске шикмән түгел, ямаштырып кат-кат сипләргә. Татар булып тудык, татар булып китәчәк без җирдән киткәндә. Юк, шулай да бер тамчының гына, ягъни бер шигырьнең генә әз булуы бар, бу шагыйрьнең сәясәткә мөнәсәбәтен билгеләү өчен.
Kimdädir ikili fikir kalmağın tilep, tağın bir eserin efirga çıgaruun kirek tabam. Ayrat efendi, mine bu Kugibiznin Urlap digen şiirini de okup gitsek idi. Yarıy, üzüm edebi uşadı bu şiir. Okuygalı. Bismillahsız üsken malaylar dip, tirgilerdir bizni tirgavun. Nişli alaydık inibizden basıp turgaş ata firgavun. Dinimizni, iman günübizni talauları elle yalgan mı? Kur'an bilen birge jirge salıp taptattılar bizden Allah'ını. İzgilerden tugul, din yolundan bizdilerden ülgü aldık biz. İman şartın tartıp demekige, mihirbansız kalgan halık biz. Kimsin bizge sabı şağımızdan tatlı su deyip ağu işirgen. Barısın işlev bir tiranның gına kilir idim iken küşünden. Müritleri az mı bulgan anın diresinde biyip yürüşü. Mürtet canlı şımçıları bilen mışgıp turgan bütün ilişi. Andilar yalgan dan şöhretke ımtılganlar burun-burundan. Bir gayipsiz küpme asıl zatlar şehit gitken şular kılından. Görmedik mi hain bendelerinin itlikleri şikten aşkanın, jirini zar yılatıp meşitlerinin aktardılar nigiz taşların. Türsekiden düşüp il ağası namazlığın jeydi idenge, küngül türündeki şanışın sakladı ul yaşırıp direnge. İmanına tuğrı kalganlarının başkayları niler kurmedi. Dik kayda da ulu ümit bilen küttü alar kilir günlerini. Rençitilgen canlargına mısın, bütün cihan küttü tilmirip, kildi ul gün yavuz kişiler kurgan timir kirtelerini jimirip, her nerseni bugün iplep kine, uz urnuna kuya zamana. Kugibizni nurlap küterile, bismillalı aylı manara. Küterile, bişiginden düşken sabıylarının küzü kıblada. Tuğrı yoldan atlap kirir alar, merhametli imin dünyaga. Reşit Gere şiirlerinin jırga tiz əvrilüün, dürüsrəgi küs raptırıın, qaysı kompozitorlarının muzikaga salıvın etken edigindi. Qır qazları kitkende, jiller tidirmesidim degen jırların tınlap da ülgürdük. Bay üstel artına oturgaç, her kişi üzü tilegen nimetlerini soylap ala algan şekilli, kompozitor Reşit Kalimullin da Reşit Gere icatından üzüne kirek şiirini soylap algan. Yılmayıp gülüp güne
Birər күренекле шәхес турында сүз чыктымы, кешеләр гадәттә аның тормыш юлы турында да кызыксыналар. Һәм моның бернинди дә гаебе юк. Алай гына да түгел, табигый хәл бу. Шуңа күрә кыскача гына булса да, монысын да истән чыгармыйк. Билгеле, шушы көннәрдә 60 яшы тулган икән, Рәшит Гәрәйнең туган елын әйтеп тә торасы юк. Ә менә тууын Минзәлә районының Малтабар авылында туган. Без еш кына кайбер уйлардан монда сүз ишетәбез. Эх, диләр, яшь чакта тормыш авыр булмаса, мин инде әллә кем булган булыр идем, диләр. Бу җәһәттән карасак, язмыш Рәшит Гәрәйнең шагыйрь була алмавы өчен bütün сәбәпләрне китереп торган. Булачак шагыйрьгә әле 10 яшь чамасы гына булган бер мәлдә әтисе Гәрәй Büyük Vatan сугышында ил өчен ятып калган. Ятимлек, ачлык, күрше авыл мәктәбенә йөреп уку, үзеннән дә бәләкәйрәк туганнары турында кайгырту. Бәлки шуңадыр, моңлы булып, сабыр булып, тормыш турында тирән уйланып үсә бу малай. Мәктәптә укыган елларда ук Минзәлә шагыйрь булып таныла. Ул чакта яшь Сталинчы исеме белән йөрүче Яшьләр газетасында да басыла башлый тәүге әсәрләре. Урта мәктәпне бетерүгә үк шул газетага хәбәр читеп алалар. Аннан соң армиягә китә яшь шагыйрь. Шул ук елларда беренче китабы басылып чыга. Совет әдәбияты журналында әдәби хезмәткәр, аннары күп еллар китап нәшриятында редактор, хәзергечә әйтсәк мөхәррир. Татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш керткәне, милләтебез рухын туган җиргә мәрхәмәтле һәм мәхәббәтле итеп тәрбияләүе өчен Рәшит Гәрәйгә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән исем дә бирелде. Билгеле, шагыйрь өчен иң зур дәрәҗә бер сүзгә сыеп бетә: шагыйрь булу. Рәшитнең үзенчә әйтсәк, туган халкы белән бер юлдан атлаучы, аңа хыянәт итмәүче шагыйрь булу. Суд сүзеннән минем кытым алына. Нигә аны яшереп торырга? Куркам хәтта судья халкы белән мәҗлесләрдә бергә булырга. Уйламагыз, гаибе бардыр диеп, вөҗданы һәм халкы каршында. Нәселебездә хөкем ителүчеләр булмаганны белә барсы да. Мал мөлкәткә кызыгып яшәмәгән ата-бабам, туган тумачам. Күч хәленнән кулдан килгән кадәр гаделлеккә үзем юл ачам. Үз-үземә акыл, киңәш бирәм, юлдан китә күрмә, сүртенмә. Иптәш судья, әммә ялгышлардан хали түгел диләр беркемдә. Шуңа күрә миңа күз кулак бул, юлдашым бул һәрбер адымда. Киңәшчем бул минем, онытылып җырлар язып йөргән чагымда. Җәлилләргә хыянат итмимме мин? Алар кебек чыдам, түземме? Гадел бизмәнеңә салып үлчә һәр юлымны, һәр бер сүземне. Әгәр инде дуслар бүләк иткән каләмгә мин лаек булмасам, начар җырлар язып, кешеләрнең ышанычын әгәр урласам, хөкем итсин мине, иптәш судья. Кат-кат тикшер йөрәк тибешен. Заман белән бергә атлап узыйм, гомеремнең калган өлешен. Кешеләрнең рухына көч бирә торган, күңелеңне яшәүгә үсендерә торган төсмерләр белән эш итә шагыйрь. Бераз тәфсилләп әйтсәк, аның иҗатындагы барлык хисләр, тойгылар бергә үрелә. Кайвакыт бу шигырь кайгылы, хәсрәтле шигырь икән дип укый башлыйсың. Әмма укуыңны дәвам иткән саен үзеңнең кайгыларга баш имәс кеше икәнлегеңне тоясың. Иң авыр вакытта да өмет үзмәскә кирәклеккә инанасың. Кырлардагы гөлләр санынча дигән шигыре мәсәлән, туган җирдән җиракта ятып калган, кайдалыгы да ачыкланмаган фидаи каһарманнар, дөресрәге ватан өчен җаннарын биргән кичәге крестьяннар, эшчеләр турында. Беренче карашка хәсрәттән башка нәрсә дә булмас тиеш кебек. Үлгәннәр, җир йөзенә мәңге кайтмаска киткәннәр. Шул чак Рәшит укучысын сискәндереп куя. Ләкин рәхәт вә өметле сискәнү икән бу. Чөнки шигырьдәге «Баһадирлар, сезнең исемегезне сорый бүген, сорый оныклар» дигән тәгъбиргә үз уйларын ялгана. Зиһендә дистәләрчә сораулар кузгала. Нәрсә ул үлем? Бөтенләй бетүме?
yo'qdir deysin. Adam balasının gümri, ulları hem kızlarının, ınıklarının hatırında saklanuı bilen ülkenedir deysin. Hele isimini ınıklar sırı iken, seni iste tutalar iken, demek isen elisin, isen. Hayır, azatlık teması Reşit Gerey icatından bir vakitte da düşmedi. Mine bizning Tataristanımız azatlık, beysizlik için küreşe. Ahırı niçik bulur, bilgen yok. Tatar halkı bu küreşinin kansız, kurbansız buluğun, dünyanın bu küreşini gadillik bilen beyelewin tili. Reşit Gerey, güya 30-40 yıllık şuşu günlerinin kilerin sizip turgan, rahmet sizge digen eserin yazgan. Amma bu şiir, bugün gine dünyaga tugan şekilli, bugün gine küreş maydanına kirgen şekilli. Тынычлыгын жуеп жир әйләнә миллион еллар буена. Авыр йөгін тартып инде ул да алжығандыр сыман тойыла. Аңа қарап күн-түн борчылабыз, баш түртмеші ястык мендәргә. Фатихасы кирәк безгә җирнең йолдызларга очкан көннәрдә. Җылы сүзе кирәк, тик үзебез аңлыйбызмы аның йөрәген? Даваларга нинди шифасы бар, яралардан калган җиләрнең? Күңелләргә күчкән бу яралар төзәлмиләр икән тиз генә. Ах, син җирем, инде хит биразга ял бирәсе иде үзеңә. Көн тудымы, безнең карашыбыз, уйларыбыз аңа төбәлгән. Иминлігі үшін планетаның азмы инде, азмы түләнгән. Кемнәр тели тагы кул сузарга, бик кыйммәткә төшкән иреккә. Кояш булып кояш дәшә җиргә, сизгерлегең берүк киметмә. Сыйыныр урын эзләп, йолдызлар да җиргә сикереп төшәр төслеләр. Үлемнәрдән җирне аралыйсыз. Рәхмәт сезгә, рәхмәт кешеләр. Bu şairinin her şiiri özünün içki dünyası, alaygına da tugul, halkı tabiatının, ömür yolunun bir sahifesi hem nihayet yaşav rövüşünün şağılışı da. Bu rövüş tinaklıktan, sabilarsa saflıktan, bitmez tükenmez yumartlıktan gıberet. Bir şiirinde Reşit Gereyni biz büyük tağ başında kurabız. Yıldızlar da başısındağına kibik, urilde şüple, urilde zey şekilli. Indi bu büyüklükten, yugarılıktan huzurlara iken dep uylap ulgurmysyň, şair kütülmegen şişiliş bilen şiirini tamamlay. Kızıktırıp ana şulay büyük, kütereler tawlar kişini, min tawlarga mindim, tik kırlarım buraznaga tartıp düşürdi. Şairinin buraznası köp magnali. Ol ikmek, şol ikmek turunda, turmuş gamı turunda gün-tün kaygırtuşy, il günün namusy hizmet bilen zorlawçy. Kişilikli hem kişilikli kişiler. Şair ana şular yanına aşıga. Nek desen şiirlerin de nek şular için yaza. Taylar saklap üsken malay bit min. Saban sürüp üsken malay bit. Siz aytırsiz, nige şul süzüňni kabatlysyň indi haman dip. Siz aytırsiz, sagınır bulgaş nige taşlap gittin gaziz jirlerini. Suguştan soň kilgen awır yıllar, jawab birsin sizge üzleri. Sıqragandır ul şak yartılaşqa, şeşilmişi kalgan üzenin. Kimge hajatsın ey kişilerge rizik birmi turgan ülennin. Dolqınlanıp yatkan basularım, upkalisiz bulur miňa da.
Ауыр шақта ташлап кеткен үшін үзіңнің дә жаның қинала. Әйтәсіздер, кішілер балшық еріп, йөреймін дә язның язында. Син телисең ахыры гомрең буе шәһәр кешесе булып калырга. Заводыма ашыгам һәр таң сайын, юлларымда нурлар балкуы, шәһәр мине үзенә гашыйк итте станоклар җыры аркылы. Әгәр инде моннан китәр булсам, күңелем тартмас минем ят кырга. Кирәк чакта авылым, мин әзермен кырларыңа бурылып кайтырга. Әгәр миннән Рәшит Гәрәйнең иҗатына ни барып бер сүз белән бәя бирүемне сорасалар, уйлап та тормастан сафлык дигән сүзне әйтер идем. Рәшитне күп шагыйрьләрдән үзенчәлекле итеп торучы сыйфат нәкъ менә сафлык. Аның башка каләмдәшләре күреп тә, аңлап та бетерми торган үз дөньясы бар. Ул укучыны әнә шул саф күңелле, нечкә хисле, мәхәббәтне бөтен барлыгы белән кадерли белүче кешеләр дөньясына алып керә. Анда яшәүчеләр кайгы хәсрәтне дә, фәкыйрлекне дә күп күргәннәр. Әмма карашлары сабыйныкыдай якты, йөрәкләре керсез, бер-берләренә игелек кылырга атлыгып торалар. Алар арасына барып эләктеңме, үзең дә сафланасың. Кешеләргә игелекле, ярдәмле булып яшәргә омтыласың. Йокысыннан иртә уянырга туры килә тагын иратка. Йылдагыча көне сәгатендә комбайннар төшә уракка. Шундый чакта авырып ятсын имеш. Уңмассың да икән, уңмасаң. Ачуланма, доктор, син кергәндә палатымда гәр булмасам. Һава суларга дип чыккан җирдән мин тиз генә бурылып керәлмәм. Будай басулары больницаның кырына ук килеп терәлгән. Ничек итеп түзеп ятмак кирәк, бер малайы бул да авылның, тыңлама да имеш талгын җилдә кыштырдавын кырда камылның. Учларыңда уып назлама да, гәрәбәдәй ашлык бер түгін, мең дарудан миңа шифалырак, басуларда узган бер көнем. Басуларда ул минем җыр моңнарым, басулар ул минем йорт җирем. Хыялый дип тотып әрләсәң дә, үпкәләргә хакым юк минем. Чыланый мәле яңгырыңа, миңа бүтән кирәк ни тагы. Эй, буялый мәле тузаныңа, шулук яңгыр юа бит аны. Чәчәкләр дә әле кайчан гына күмелгәннәр иде тузанга. Хәзер әнә ничек елмаялар, яңгырларын яуып узганда. Яңгыры да аның синеке шул, тузаны да аның синеке. Ихлас сөйнәм, яры әле димен, бөтенесе туган җирнеке. Яры әле өлеш чыгарасың яңгырыңнан миңа, карыңнан, чит итмичә, шулай үз итүең кыйммәтрәк миңа барыннан. Йөрәгемдә бер ут сүнми яна, син бит аны үзең дөрләткән. Һич кайчан да сиңа үпкәләмим, булсам да мин бер кат күлмәктән. Эй, бигрәк тә юка киенгән дип, башкалардан мине аерма. Ышыкланып тора алмас димә, юл буенда үскән каенга. Һаман шулай кинәт китереп яуган яңгырларың белән куандыр. Яңгырың да синең, карларың да, хәсрәтең дә газиз, туган җир. Тарих һәр кешенең исемен, гамәлен киләчәк буыннарга алып бара алмый. Ул җизиләк шикелле. Шагыйрьләрнең дә күңел тәрбиясе бирердәйләрен,
табигатьнең ичке сулышын тирән тойган, игелек кануннарын кадерли һәм саклый белгән, юмартлык һәм миһербанлыкка өнди ала торганнарын сайлап ала да, башкаларын куеп калдыра. Аңа Рәшит Гәрәй кебек саф күңелле, дөньяның ихлас авазларын ишетә белүче, гавамны мәрхәмәтсезлекләрдән арындырырга сәләтле, мөрәвәтле затлары гына кирәк. Һәм менә хәзер кешелек шул тарафка, гаделлеккә, табигыйлеккә юнәлү өчен юл сайлый. Аның нахакка жан кыйдырган, кан кыйдырган каһәрле чорны калдырып китәсе, каргышлардан, бәддугалардан арынасы, бер-берсенең өлешенә теш кайрамыйча, ерак бабалардан мирас булып калган горыф-гадәтләргә хыянат итмичә яшисе килә. Дөнья бүген Рәшит Гәрәйләргә мохтаҗ. Аның кебек гадел, саф кешеләр төзәтергә тиеш бу дөньяны.